MTV. Сәлем, мен Диана Тажиддинова. Демәк, Татмостова каналында яшьлек тавышын яңгыратыр вакыт җитте. 17 февраль яхшылык күрсәтү көне буларак билгеле. Шул сәбәпле бүгенге тапшыруда яхшылык турында сөйләшербез. Яхшылык җирдә ятмый ди халык мәкале. Резидентларыбыз ничек уйлый икән? Хәзер белербез. Тапшырубыз башында гадәттәгечә бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Әмма аны бик тиздән яшьлек тавышында кабат күрергә өметләнәбез. Игътибар экраннарга. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә. Бер резидент китсә, икенче резидент килә. Тагын бер яшь талантыбызны сәламлибез һәм сүзне аңа бирәбез. Җир сезгә ошый икән, тавышлар юлларга да онытмагыз. Тавыш бирү тәртибе истә язылган. Keyifler bik үзгәрүчән, нашарын яшәрәек. Дошманнарга сыр бирмичә, уйнап көлеп яшәек. Уйнап көлеп яшәек. Эх, күңелне күтәрәек. Үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Эх, күңелне күтәрәек. Үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Дөньяга килгәнбез икән, димәк шулай тиешле. Җиргә киләсе вакытын сайлап алмый шул кеше. Сайлап алмый шул кеше. Эх, күңелне күтәрәек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Сөйгәннәргә, җан дусларга кирәкбез. Җырлыйбыз да, бибез дә, уйныйбыз да көләбез. Уйныйбыз да көләбез. Эх, күңелне күтәрәек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Эх, күңелне күтәрәек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын үзебез. Яхшылык турында сораша башлагач, Ленар Миңнемуллин күп сөйләп тормады. Президентыбыз бер язучының әйткән сүзләрен искә төшерде. Гомернең озынлыгы еллар белән түгел, кылган изгелекләр белән үлчәнә диде ул.
Ни дип әйтим, кыскалыкта осталык. Ә хәзер җырла, Ленар. Көзге кебек тип-тигез юллардан текәр җибымда мин җилдерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипроләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипроләре минем кулларда. Миңа Минимуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Нурыч диеп дәшмә хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урындарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада Семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемнән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоткырды. Әнә теге җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипроләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипроләре минем кулларда. Җипроләре минем кулларда. Хит парадыбызга җаны кайым җыры белән килеп кергән Цезарий Саид тирә-ягында һәр вакыт яхшылык күрергә тырыша. Юлда очраган позитив, яхшы күңелле һәр кешегә рәхмәтлемен. Шун яхшылыкны мин гаиләмдә күрәм дип сөйләде җырчы. Хыялымда җаны кайым, синең янда җаны кайым, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Төннәрдәбез йолдызларны саныйбыз, алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Гүзәллеккә таң калабыз, алсы таңлар атканда, күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җаны кайым, синең янда җаны кайым, күңелемнең иң түрендә
Хит парадыбызга күптән түгел кушылган Руслан Сәнгатов һәм Лилия Гаврилова яхшылык һәр вакыт җиңә дигән фикердә. Резидентларыбызга гел яхшылык эшләп торалар икән. Лилия һәм Русланның җыры өчен тавышлар юлап, сез дә яхшылык эшли аласыз. Карыйбыз. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сөндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт кенә. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Чулпан Әхмәтҗанова тормышында яхшылыкны да, начарлыкны да һәр вакыт очратып тора. Яхшылык эшлә дә суга сал диләр. Иң мөһиме, кемгәдер начарлык эшләмәскә. Шуңа күрә башта уйларга кирәк дип сөйләде җырчы. Хит парадыбызда Чулпан әти-әни җыры белән катнаша. Карыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямел
Мәңгілі болсын әр бір күнігіз, көмілмәсін еллар ауазына, шәшәк атсын тұрмыш гүлігіз. Әтияни назын тыйып яшәу, бәхетімнің зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең шиксез олысы. Гүрләп, яшик әлі жырлап, урын түрдән күңел түрендә. Әлі дә ярай, сіз бар дейіп әр шақ, қабатылымын менә бүгінді. Әтияни назын тыйып яшәу, бәхетімнің зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең шиксез олысы. Әтияни назын тыйып яшәу, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең шиксез олысы. Хөрмәтемнең шиксез олысы. Сен ерақта қалдың деп маңланушы Айназ Аухадиев хит бардыбыз басқышлары бойлап үскә өрмәли. Аңа ярдәм итәргә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзен һәм 129 кодын юллагыз. Сөйі көпірінде ялғызым мен, еске алам һәр бір мезгілні. Қабатланмасалар һич бір вақыт, сен отырдың менім киселәріне. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан, қарлар яуа яшлы көзіме. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан, қарлар яуа яшлы көзіме. Yazmış bergen en zor bölek edin, şın yürekten seni yarattım. Ayrılışı gazabından yadıp, jırım bilen könlüm yuvattım. Sen yürekte kaldın, yürek yazda, ben görmedim seni gözüme. Kışka taba atlım keng uramdan, karlar yawa yaşlı gözüme. Sen yürekte kaldın, yürek yazda, ben görmedim seni gözüme. Kışka taba atlım keng uramdan, karlar yawa yaşlı gözüme.
Сиңа булган шашкын хисләр сөюе без күптән хәтере. Барлык үпкәм яшем белән тама, ятып каламың су күзләрдә. Син еракта калдың, ерак язда, мин кермәдем сине күземә. Кышка таба атлыйм киң урамнан, карлар ява яшьле күземә. Син еракта калдың, ерак язда, мин кермәдем сине күземә. Кышка таба атлыйм киң урамнан, карлар ява яшьле күземә. Кышка таба атлыйм киң урамнан, карлар ява яшьле күземә. Карлар ява яшьле күземә. Альберт Исмаил һәм Оксана Ильюк койларда дип моңлануларын дәвам итәләр. Яхшылык белән алар һәр вакыт очрашып тора икән. Моның сәбәбен үзебез яхшы булганга дип аңлатты Альберт. Тыйнак җырчыларыбыз өчен 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 132 кодын юллагыз. Qaylarda canıyım qaylarda Yürüdün ömrüm boyuna Nide seni min görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Nide seni min görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Koylarda, koylarda, koylarda Yıldızlarda məlle oylarda Qala yazğansın bit yadlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qala yazğansın bit yadlarga Sala yazğansın bit tutlarga Min yirak ellerde yürgenmen Sen barlığımni bilmegenmen Hazırgina şunu anladım Dünya qalarımı uladım Hazırgina şunu anladım Dünya qalarımı uladım Koylarda, koylarda, koylarda Yıldızlarda məlle oylarda Qala yazğansın bit yadlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qala yazğansın bit yadlarga Sala yazğansın bit tutlarga
yazғансың бит отларға. Рузия Шамкаева фикеренчә, җир йөзендә начарлыкка караганда яхшылык күбрәк. Яхшылыкны изге күңелле кешеләр генә эшли. Димәк, яхшы кешеләр арабызда шактый дип белдерде ул. Ә без исә изге күңелле Рузиянең клибын карыйк. Игътибар экраннарга. 3нче урынга лаек җырчыбызны каршы алыгыз. Синең белән бәйләнде, син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән солтаным син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән солтаным син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Өзелеп сөям бәгърем мине сине. Минемчә, яхшылык сыйфатларын кешедә кечкенә чактан ук тәрбияргә кирәк. Әти-әнигә рәхмәтле булу, олылар белән исәнләшү, җәнлекләргә яхшы мөнәсәбәт – булар яхшылыкның беренче билгеләре. Киләсе катнашучыбыз да минем белән килешер дип уйлыйм. Димәк, алдагы позицияны карыйбыз. 2нче урын иясе сезнең экраннарда. Тормышымның яме, бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымда. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөям сине дигән чагыңда. Яратам, яратам бер бәгърем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмеш
кемешін қадірлерек барлық байлықтан. Яратам біл бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Сен алтыным, Сен кемешін қадірлерек барлық байлықтан. üzülmesin ömürüm jüpleri, ağır sözler etmesin canım. Yılma yolu yüzüne kursam da yaktırıp gider dünyalarım. Yaratam bil bәғірім, üzülüp seni yaratam. Sen алтыным, Sen kümüşün kadirlerek barlık baylıktan. Yaratam bil bәғірім, üzülüp seni yaratam. sen алтыным, Sen kümüşün kadirlerek barlık baylıktan. Başkalarga eğer qarasang da yüreğimde oyni buranar. şulay özgelenip yaşayken мәхәббәт утында янганнар. Yaratam bil bәғірім, üzülüp seni yaratam. Sen алтыным, Sen kümüşün kadirlerek barlık baylıktan. Yaratam bil bәғірім, üzülüp seni yaratam. sen алтыным, Sen kümüşün kadirlerek barlık baylıktan. Sen altınım, sen kümüşün kadirlerek barlık baylıktan. Субра яхшы кешеләр күп дип саный. Үз-үзең турында мин яхшылык эшләдем дип сөйләп йөрү матур күренеш түгел. Бүтәннәр синең турында ул әйбәт кеше дип әйтсен. Менә ул чакта яхшы кеше булырсың дип сөйләде башкаручы. Дава җыры өчен тавыш бирергә ашыгыгыз. Ә хәзер клипны бергәләп карыйк. Беренче урын Яшьлек тавышы хит парадының бүгенге лидерын карыйбыз. İkimiz de yolğuştuk, ikimizning de var yolğuş. Bulmasam iydi ömrümde men boş tavuş. Avuşup bulmadı belki şunday yazmış. Dik nege unutalmam ko'ngilde nege sağış. Belki indi biz sening bilan tanışqina. Belki uchrashib bo'lmas bo'lsa yolg'ishqina. Belkilar bo'lsa ozroq bo'lar edi hislar toshqini. Qizg'anishga qarshi qoldi tik yushqini. Jonim deb aytirganda endi bo'lar qiyin. Muhabbat kimgadir shoir, u kimgadir o'yin. Endi kirmas qo'yin ammo sening jili qo'yin. Bu dunyo ko'rmas demak bizning baxit qo'yin. Demak shulay yozgan endi, demak shulay kerak. Yaratam deb aytmasam da seniki edi yurak. Belki qichqirar edim kirib ko'krak. Onasam bilib bo'lmaydi yozmagan demak. Qazam ortunda matur edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi qapab bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Qazam ortunda matur edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi qapab bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Turdim yonimda maturim. Damli etib yiqlayib et mening ko'z nurim. Uyatası kelmedi kime şol sezmi. Hayırlı ertedi mening botirim. Qo'ydim dertlim mung tana saflandırdı su. Yana kun oldinda kishi bo'laman
Şundan hayırlıraq bu boyliq bütün dünya boylığından köpürək bizning işler köp etken keynasin up siz yılmaysağız qolganları buluşup Dikəliga bu bora tik menim xiyalğına İnşallah hayallarım şımbarlıq aşqına Tanış bulmasaq da көңлем seni sağına Sihirləsin ələmini senin qaraşqına Təzəm ortunda matur edib qaryağa Tik niyedir mungsu gibi qapak bula hava Çünki көңлемə canıma kerek menim dava Ədimgə kerek bulan kibik süygəni hava Təzəm ortunda matur edib qaryağa Tik niyedir mungsu gibi qapak bula hava Çünki көңлемə canıma kerek menim dava Ədimgə kerek bulan kibik süygəni hava Təzəm ortunda matur edib qaryağa Tik niyedir mungsu gibi qapak bula hava Çünki көңлемə canıma kerek menim dava Ədimgə kerek bulan kibik süygəni hava Шуның белән яшьлек тавышы хит парады тәмам. Бүген тапшыруыбызда яшьлек, җыр һәм яхшылык чыгарылышы булды. Яхшылыкны күрә белик дуслар, ә иң мөһиме аны үзебез эшлик. Мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Күрешкәнче. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.